Бола итәкле күлмәкләр, шигүле сөлгілер бұрынғы көзге. Сәхнәдәге декорациягә қарап, ирексізден 20-ші ғасыр башлары күз алдына келе. Галескар Камалның бірінші театр комедиясы күп тапқырлар қойылса да, һәр ижад төркеме оны үзенчә күз аллый, үзенчә сәхнәләштерә. Біз өзіміздің театрыбызда 20-ші ез башы тұрмышын тудырыға тырыштық. Декорациялар ясадық. Мұның үшін енді біз өзіміздің музейімізде болған материалларны kullandık. Шулай ук әлі біз район музейына мөрәҗәгать иттек. Алар безгә күп кенә материаллар бирделәр. Бармыйбыз дигәч, бармыйбыз инде. Яңа гына физкультура дәресен үткәреп чыккан Гөлүс Җалалетдинов бераздан укучылары алдында бөтенләй башка образда пәйда булды. Ялчан Хәбибрахман роле оның холкына бик үк туры килеп бетмәсә дә, яшь артистка тамашачыны ышандыру өчен шундый көч куярга туры килгән. Халыкка бу образ иткерер өчен бик күп репетициялар ясадык инде, тырыштык. Семинарларда, менә беренче семинарда куйдык инде бу театр спектакльне. Бу образга, Хәбибрахман образына керү бик кыен булмады. Җиңел. Ну бар кыйнлыклары бар иде. Гимназия укытучылары сәхнәләштергән комедияның бер үзенчәлекле ягы бар. Монда рольләрне төрле милләт кешеләре башкара. Фатихны, мәсәлән, информатика укытучысы Алексей Фатькин уйный. Абзый каяйкен. Кеше бәйрәм итә. Мин эшлим. Югында булмас булай дип. Когда мне предложили роль Миңа татарча комедияда катнашырга тәкъдим ясагач, аптырап та киттем. Ничегендә мин рус кешесе татарча рольне уйный алыйм ди. Ләкин режиссерыбыз Илмира Хәмзиевна мине күндерде. Соңрак бу үземә дә шап итте әле. Гадәттә билге куйырга күнеккән укытучыларга бу көнне үзләренә бәя куйдылар. Тамашачы ролендәге укучылары. Комедия ахырында аларның басып алкышлавыннан чыгып, артистларның нинди билге алганнарын чамалау кыен түгел.